Сәлам, сәлам, яраткан тамашачыларыбыз! Эфирда Зәлия. Һәм әти, әти һәм мин тапшыруын башлыйбыз. Бүген бездә кунакта кемнәр дисезме? Бүген Татар эстрадасының сәләтле җырчысы Илсур Шәрифҗанов. Ә, кул чабырга ашыкмагыз, тукта, ул үзе генә түгел, ә кызы Асылбикә белән. Менә хәзер көчле алкышлар белән каршы алабыз. Рәхим итегез! Сәлам, Асылбикә! Опа! Сәлам. Сәлам. Хоп. Әйдәгез. Рәхмәт килүегезгә. Үзегезгә рәхмәт чакыруыгызга. Кәефләрегез әйбәтме? Шәп. Ниләр белән янып, көеп йөри Асылбикә соңгы көннәрдә? Э, Асылбикә инде бигрәк тә соңгы көннәрдә мәктәп тәмамлавына сөенеп бетәлми. Икенче сыйныфны тәмамлавына. Э, каникуллар, ура дип инде. Планнар нинди Асылбикә каникулда? В лагерь. Ә нинди лагерь? Нәрсә дип атала, исемен беләсеңме? Ә, әти-әни кая җибәрә, шунда китәсең инде син. Барасы киләме? Барасы киләме? Синең барганың бармы лагерьга? Э, мәктәпкә кергәнче, әйе, 6 э, яшендә э, Анапага барганнар иде әбисе белән бергә, лагерьга 18 көнгә. Быел инде менә Алла бирсә, Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә теләсә, дөньялар тыныч, имин булса, Алла бирсә, Алла бирсә, июль айларында 18 көнгә Кырымга китәләр алар. Кырымга. Әй, сен сау әйбә, әйләнеп кайтырга язсын, барып кайтырга язсын. Безнең тапшыруыбыз Өч турдан тора. Өч турдан тора, әйе. Аңлатып кит әле. Анда без сезне сыныячакбыз, яхшы әти булуын тикшерәбез. Әйе, әти белән бала арасындагы мөнәсәбәтләрне бераз гына булса да без ачыкларга тырышырбыз бүгенге тапшыруыбызда һәм беренче тур безнең. Ул минеке, акылы үзенеке дип атала. Әйе. Кызың, кызың синеке, ләкин бит акылы үзенеке, балаларның акылы шулай. Сез әзерме? Әзер, әзер. Асылбикә, син әзерме? Әйе. Һәм беренче турны шулай итеп башлыйбыз. Беренче турда безнең махсус хәбәрчебез Зифа Зиннурова э, Асылбикәгә сораулар яудырды. Әлеге сорауларга инде Асылбикә җавап бирергә өлгерде. Син күргәнче, без синең белән сөйләшкән арада. Менә сиңа шушы сорауларга җавап бирер алдыннан Асылбикә нәрсә дип җавап бирде икән дип тә уйларга кирәк. Ә, аны, аның җавабы белән минем җавап тәңгәл киләме юкмы икән? Әйе, менә шуны тикшерәбез без. Э, һәм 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 беренче сорауны әйдә, Зәлия. Асылбикәнең якын дустыңның исеме ничек дигән сорау бирдек. Илона. Якын дустының исеме ничек? Кем? Илона. Илона. Ә хәзер дөрес җавапны карыйбыз. Сәлам, Асылбикә. Сәлам. Хәлләрең ничек? Әйбәт. Минеке дә әйбәт. Минем сиңа сорауларым бар. Беренчесе. Яраткан дустыңның исеме ничек? Илона. Дөрес! Илона! Дөрес! Илона ул синең сыйныфташың булса кирәк. Бергә укыйсыз. Ни өчен ул синең якын дустың, әйт әле? Ни өчен? Ул шәп кыз. Ул шәп кыз. А, яхшы. Кабул иттек җавапны. Э, алар инде бер-берсенең туган көннәренә йөрешәләр, кунакларга йөрешәләр. Менә беренче класстан бирле менә шулай дус, дус булып. Амин шулай булсын. Тәртипле булсыннар иң мөһиме, әйе бит, дус булсыннар. Киттек алга таба. Икенче сорау. Асылбикә ул нинди кыз дигән менә шундый сорау бирде безнең махсус хәбәрчебез Асылбикәгә. Нәрсә дип җавап бирде икән Илсур? Әйт, нинди кыз? Менә нәрсә дип җавап бирде икән? Син җавап бир әле. Нәнесе булса... Менә бер генә сүз белән әйтте микән ул аны? Әллә берничә сүз белән әйтте микән? Санап китте микән? Нәрсә дип әйтте икән? Күңелле дигәндер. Ага. Э, матур кыз дигәндер. Һәм акыллы кыз. Дип әйткәндер, әйме? Дип әйткәндер, дип уйлыйм мин. Мин үзем шулай күз алдына китерәм. Яхшы, шулай Тикшерәбез? Шулай дип ышанасың килә синең, шулай дип җавап Һәм ул шулай да. Ышанасы килә шулай икән. Асылбикә ул нинди? Матур. Син чыннан да матур. Афәрин, бер генә сүз икән. Матур. Әйе, туры килде бит. Туры килдеме? Туры килде. Афәрин. Яхшы, алга таба киттек. Өченче сорау. Кечкенә чактагы иң яраткан уенчыгың? Шундый сорау бирдек без. Менә. Менә исеңә төшерергә кирәк хәзер бәләкәй вакытта. Менә, менә, менә монсын хәзер мин мин бүләк иткән аю түгел микән? Бер зур аю алып кайткан идем мин аңа. Шу, йомшак уенчык. Аю. Карыйбыз җавапны. Кечкенә чактагы иң яраткан уенчыгың нинди? Курчак. Ага. Курчак. Курчак. Оныткан. Ә син ул аюны хәтерлисеңме соң, әтиең бүләк иткән? Он, он мой самый любимый. Ә, шул уенчыкмы? Ул аны Ә син оныткан. онытып кына җибәрдең дә инде, шуңа күрә курчак дип әйттең инде. Яхшы, кабул итәбез. Чираттагы сорау. Карбызмы, әллә кавынмы? Карбыз. Карбыз. Җавапны карыйбыз. Карбызмы, әллә кавынмы? Карбыз. Ә, карбыз, афәрин. Дөрес. Ә нишләп кавын түгел? Кавынны яратмыйсыңмы? Я его тоже люблю, но больше арбуз. А, ярар. Ә карбызмы, җиләкме? Җиләк. Тукта, синнән сорамыйм, мин Асылбикәдән сорыйм. Җиләк. Җиләк. Ә җиләкме, туңдырмамы? Мороженое. Җиләк. Җиләк. Җиләкме, кәнфитме? Җиләк. Җиләкме, мармеладмы? Җиләк. Җиләкме, сокмы? Җиләк. А, җиләк ярар, яхшы. Җиләк өчен үлеп китә. А, киттек алга таба. Бишенче сорау. Иң яратмаган ашамлыгың нинди? Ит. Иң яратмаган. Ит. Җавапны карыйк әле. Иң яратмаган ашамлыгың нинди? Ботка. Ботка, ит. Нинди ботка? Әй, нинди ит булсын? Ботка. Ботканы яратмый икән. Ә боткалы итне бигрәк тә яратмый. Итле ботканы. Ә нишләп, э, Э, менә безнең алар э, икесе ике төрле бала. Э, Асылбикә бөтен яшелчәләр, җиләк-җимешләрне ашап кырып себереп барса өйдә, безнең Минтимер, кечкенә улыбыз, гомумән ул аның яшелчәләргә, җиләк-җимешләргә, алмаларга, апельсиннарга, мандариннарга якын да килми. Ә Асылбикә киресенчә, итле өчпочмаклар, мантыйлар, менә шундый әйберләр ашарга. Минтимер киресенчә ит ашый, өчпочмак пешерергә куша, мантый пешертә әнисеннән һәрвакытта. Менә икесе ике төрле шундый капма-каршы балалар. Ярый әле малай бар дип син сөенеп йөрисең инде, әйме? Аңа пешергәндә сиңа да эләгә бит инде. Өчпочмак, мантый. Мин үзем әйтәм инде, әниеңнән сора әле, сиңа пешерә ул, син сорагач пешерә ул. Нәрсә дип әйтәләр? Хатын-кызларны балалар тугач, алар тәмлерәк пешерә башлый ди. Анысы белән килешмичә мөмкин түгел. Киттек алга таба. Шундый сорау бирдек, провокацион. Ага, так. Әтиең эштән кайткач нәрсә эшли? Монда вариантлар бирдек. Телевизор карый, ашарга пешерә һәм Асылбикә белән дәрес әзерли. Өч вариант, кайсын сайлады икән? Э, дәрес хәзерләмим инде, анысы. Монысы төшеп калды, димме? Монысы төшеп кала. Ярар. Ә кем белгән, бәлки ул шулай дип җавап биргәндер. Юк, Юкмы? Алай бирә алмый. Әнисе белән. Икәү калды. Телевизор карый һәм ашарга пешерә. Ну, э, телевизордан э, ашарга пешерә пешерә телевизордан хоккей карыйм мин. Ага. Һәм э, менә соңгы вакытта бер чиргә кереп киттем, мин аны оныткан идем инде яшь чагында уйный идем. Танчики дигән уен бар бит әле. Дендида. Юк, Дендида түгел, компьютерда. Шул уенны уйный башладым әле. Бәлки шулай дип җавап биргәндер. Ә, юк, монда бит ике генә вариант, Телевизор, телевизор, телевизор карый. Телевизор карый дигән җавап. Тикшерәбез. Әтиең эштән кайткач нишли? Телевизор карый, ашарга пешерә, әллә синең белән дәрес эшлиме? Ул хоккей карый. Телевизор карый. Дөрес, дөрес җавап. Шуның белән безнең сораулар тәмам. Кызып кына киткән. Асылбикә, сиңа рәхмәт җавапларың өчен. Ә без әлеге турны тәмамлыйбыз һәм күчәбез икенче турга. Икенче турыбызны башлыйбыз. Аның исеме Тыңла, аңла. Әйе, э, һәм моның өчен гадел булсын өчен без бераз гына аларның араларын ерагайтыйк әле. Әйдә. Син, Зәлия, Асылбикә урынына утыр. Ә Асылбикә, син минем янга килеп утыр әле. Кил әле, әйдә әле, сөйләшик әле, бергә утырыйк әле. Э, бик кызыклы гына тур. Без сиңа колакчыннар бирәбез. Башта сиңа, аннан соң Асылбикәгә. Син колакчыннарны киеп, анда җырлар куелачак. Шул җырларны сиңа аңлатып бирергә кирәк Асылбикәгә. Сүзләр белән түгел, әйтергә ярамый. Көйләп, Ә, көйләп? Мырлап, әйе, һәм аны аңлап алырга тиеш Асылбикә нинди җыр икән. Аһа. Һәм бик җиңел булмас өчен без Асылбикәгә сезнең заман җырларын бирәбез, ә сезгә без Асылбикә заман җырларын бирәбез. Менә шундыйрак. Син игътибар белән тыңла, Асылбикә. Колакчынны салма. Аңладыңмы? Нинди җыр икәнен? Берәр җавап бармы? Нинди җырга охшаган? Татарча җыр, кызым. Татарча җыр бу. Нинди җырга охшаган икән? Әтиең тырышты. Белмәдем. Юк, җавап юкмы? Кызганыч, җавап юк. Тыңлыйк әле җавапны. Менә бу җыр иде. Тыңла. Юк, юк, гүзәлем, ала алмыйм күзләрем. Ишеткән бармы? Ул Юкмы? карашта Бу җырны белми идең? Мәхәббәтнең сүзләре. Юк, юк, Марат Яруллин, Гүзәлем дип исемләнгән җыр. Күзләрем. Иде, яхшы бу беренчесе генә. Карашта мәхәббәтнең сүзләре. Икенче җырны тыңлап карыйк әле. Нинди җыр бу? Мин үзем дә белмим. Миндә җавап бар, ләкин мин бу җырны белмим. Бу җырны мин үзем дә беренче тапкыр ишетәм. Беренче тапкыр ишетәм. Синең җавап, димәк, юк. Ә мин үземә дә кызык, тыңлап карыйм. Синең менә ишеткәнең бар микән, әйтерсең? Белмим, тыңлап карыйк, Зәлия. Өченче җыр. Киттек. Монсын Монсын, монсын барысы да белә. На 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 Ничек? на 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 Матушка земля. Тыңлап карыйк. Дөрес! Для меня Җырла. Татьяна Куртукова. Матушка дип исемләнгән җыр. Бу җырны белә идең, әйме? Шундый. Яхшы. Колакчыннарны хәзер Асылбикәгә бирәбез. Асылбикә, хәзер инде сиңа көйләп бирергә кирәк әтиеңә монда яңгыраган җырларны. Кычкырып, яме? Мин ишетсен. Кычкырып, лә-лә-лә, м-м, ләкин җырларга кушылып җырларга ярамый. Ярыймы? Син әзерме? Әйе. Киттек. Беренчесе. Тагын, тагын, әйдә. Бу хәзер балалар, яшьләр тыңлый торган җыр. Юк. Теләсә нинди булырга мөмкин. Тыңла. Ул, ул бик дөрес көйли, ул дөрес көйли, син дөрес уйлыйсың. Татар җыры. Әдрән диңгезмени? Әйе, дөрес, Илһам Шакиров, Әдрән диңгез. Тыңлыйбыз. Афәрин, дөрес көйләдең, бир бишне. Дөрес. Син музыка мәктәбенә йөрисең ахрысы, әйеме, Асылбикә? Әйе. Шулаймы? Ә нинди э, вокалмы, уен коралындамы? Хор. Хор? Хор бар, тагын. Сольфеджио и слушание музыки. Ә, беләсеңме, мин хәзер сиңа әйтәм, иң яратмаганы синең кайсы икән? Сольфеджио. Дөрес. Әйе. Шулаймы? Сольфеджио. Нинди музыка уен коралында уйныйсың Әйе, син? нинди уен коралында А, уйныйлар? еще этот флейта. Флейта, синдә флейтамыни? О, Әнә. Минем дустым. Флейта. Мин дә флейтада уйныйм. Зәлия апаң шулай ук флейта. Сезгә кунакка баргач, шуннан күреп сайладык бугай инде без аны. Шулай булдымыни ул? Әйе. Күптән бит инде ул, әйе. Инде менә хәзер Зәлия тәмамлады. Ә, Менә без башлыйбыз, башлыйбыз гына әле. Әйе, башлый, баш, Алла. Уңышлар. Сезгә уңышлар, әйе. Сабырлык, сабырлык. Әзерме? Икенче җырга. Киттек, икенче җыр. Ә, 5 минут бу безнең. 5 минут дөрес! Шәрипҗанов һәм Гөлназ Шәрипҗанова. Нәгә Өзелепләр килә күрәсең Мизгелгә дә китмә я җырла Яратам бит сине беләсең Асылбикә, син әзерме? Өченче. Әйе. Киттек. На-на-на. На-на. На-на. Ага, дөрес, дөрес. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Дөрес. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Бу безнең яшь вакытта гитараларда җырлап йөргән җырларның берсе. На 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 на. Һәм ул исән. Так, Цойның җыры икән аңладык, ул исән. Цойны аңладык, әйе. Чөнки Цой жив дип әйтә. Тагын бер кызым, әйдә. На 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 на. На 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 на. На на на. Ну, фигурага багышлансың син? Әй, менә төнлә төнлә чыга. Ә? Төнлә төнлә генә була. Йолдыз. Йолдыз, әйе. Русча йолдыз була. Звезда. Ә, Звезда җавап. по имени Солнце. Әйе! Звезда по имени Солнце. Кино группа төркеме. Кино төркеме. Земле. Ә син бу җырны ишеткән бар идеме, юкмы? А? Бу җырны ишеткән юкмы? А над городом плывут облака. Ярар, Зөфәр, монысы икенче тапшыруда. Әйе. Яшь вакытлар искә төште шул гитара белән шул җырларны җырлап утырган. Шуның белән безнең әлеге бәйгебез, әлеге тур тәмам. Так. Әфәрин, безнең Илсур 2 3 җырын да белде, әйме? Өчне, өчен дип әйтик инде. Моның өчен Асылбикәгә рәхмәт, ул әйбәтләп көйләде. Асылбикә безнең өч җырның берсен генә белде. Монда гаепле Илсур. Ул җүнле-рәтле Мин аңлатып, җырлап бирәлмәгән көйләп өчен. бирә алмады. Ә без өченче турга күчәбез. Өченче турның исеме Әйе, әйе, юк, юк дип атала. Асылбикә бу тартмага үзенең бүлмәсеннән бер әйберне алып килде. Һәм сезгә ул тартмада нәрсә ята икәнен белергә кирәк. Сез безгә ниндидер сораулар бирергә тиеш, ә без аңа әйе, әйе яки юк, юк дип җавап бирергә тиеш. Нишләп ике тапкыр әйе, әйе дип? Ну, ярар, әйе яки юк дип кенә. Яхшы. Тартма эчендә Асылбикәгә күрсәтеп алам, оныткандыр бәлки. Ага. Сорау. Әйдә. Беренче сорау. Бу әйбер синең өстәлдә торамы? Юк. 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 Ә, өстәл астындамы ул? Юк. Юк. Кроватьта ятамы? Юк. Сумкаңдамы? Юк. Ул э, мәктәпкә йөртә торган әйберме? Юк. Юк. Э, бу уенчыкмы? Юк. Уенчык та түгел. Э, аның белән язып буламы? Юк. Зәлиягә карый Асылбикә. Язып буламы, юкмы дип. А син беләсең. Э, аны ашап буламы, Асылбикә? Юк. Юк, ашый торган әйбер түгел. Ашасаң буламы? Ну, тәмлеме соң? Юк. Алайса юк, инде ашап булмый. Так. Ул э, кара төстәме? Юк. Э, ә ул кара төстә була аламы? Була алмыйдыр. Була алмый. Кызыл төстәмени? Төрле төстә була ала, ләкин кара. Кара гына була алмый, әйеме? Юктыр. Так. Э, Так, мәктәпкә бара торган әйбер түгел. Мәктәптә э, өстәлдә тормый, астында ятмый, кроватьта ятмый. Ашап булмый, ашасаң да тәмсез. Э, кара түгел, бүтән төсле төрле төсләрдә була ала. Ул тереме соң? Тере була ала, ләкин безнең тартмада тере Но уенчык түгел бит. А, тере Уенчык була ала, ләкин бу тартмада тере түгел ул. Э, Уенчык Чәчәкмени? түгел. Чәчәк. Дөрес. О! Дөрес җавап. Чәчәк, дөрес. Чәчәк. Менә бит. Менә. Мин әйтәм, мин- Өстәл өстендә тормый, тәрәз төбендә Тәрәз тора дип төбендә әйтсәң, тора, ул әйткән булсаң менә шунда. Шул анда чаклы барып җитмәдек бит әле. Чәчәк, афәрин. Инде э, Әле аның без- э, безнең тәрәз төбендә Асылбикәнең э, махсус э, кибеттән алдырган кактусы да тора. Ул кактус инде зур. Мин әле шул Үзе алдырды. Әйе, үзе алдырды. Мин шул кактусны күтәреп килдем микән әллә дип тә уйлаган идем әле. Ә син әниеңә булышасыңмы өйдә? Әйе. Ничек булышасың? Нәрсәләр эшлисең син менә? Ничек булышасың әниеңә? Пешерергә булышасыңмы? Әйе. Ашарга пешергәндә нәрсәләр эшлисең син димәк, әйме? Нәрсә, мәсәлән? Салат. Салат ясыйлар. Готовила. Салат ясадың? Әйе. Син юып тордыңмы яшелчәләрне, җиләк-җимешләрне? Ә әниең? Әниең ашап тордымы? Һәм һәм шунысы кызык помидор белән кыяр салаты ясаган. Үзе тура, үзе ясый. Шуның помидорын гына ашап бетерә. А, Кыяр кала. Бездә киресенчә. Әйе. Бездә кыярын ашап бетерәләр, помидор кала. Менә төрле бала төрлечә. А, инде булды, барлык турларны да без Аллага шөкер Ерып чыктык. үттек, ерып чыктык. Хәзер нәтиҗәләр ясар вакыт җитте. Әйе. Әти, миңа калса, тагын бер берәр иҗади сынау үткәрергә кирәк. Анысы инде алар өчен иң җиңеле. Алар әзер, сәхнә сезнеке. Әйдәгез! Әллә юри, әллә чынлап, әйтең миңа яңадан. Колагымда көн-төн чыңлый, әйткән сүзең яратам. Мин сине яратам, сиңа гына җанатам. Мин сине яратам, сиңа гына җанатам. Без бүгенге тапшыруыбызда төрле бәйгеләрдә сынадык әтине дә, Асылбикәне дә шулай. кызын да, әйе, алар уңышлы, әле җырлаттык та. Уңышлы гына барысын да башкарып чыктылар. Афәрин. Шуңа күрә Илсурга без иң шәп әти дип исемләнгән әлеге мактаулы исемне тапшырабыз. Рәхмәт. Ай, рәхмәт, рәхмәт бик зур иттереп. Балаларга әтиле, әниле, әбиле, бабайлы, энеле, сеңелле, апалы, абыйлы булып үсергә, сау сәламәт килеш үсергә насыйп булсын. Шуның белән шул, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең тапшыруда бүген Илсур һәм Асылбикә Шәрипҗановлар, Һәм Зифа, Зөлфәт, Зәлия, Зиннуровлар булды. Саубуллашабыз сезнең белән. Сау Киләсе булыгыз! очрашуларга кадәр.